Сәлам дуслар. Әкренләп изге Рамазан айыбыз көннәрен санап бара. Гомер бер урында тукталып тормыйча алга атлый. Безнең тапшыруыбыз да көн сайын чыгып тора. Бүгенгесен башлап, почтада булган хатларны ачып укый башлыйбыз. Беренче сәламебез Иске Кулатка районы Урта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең гүзәл туган көн бәйрәмен якташыбыз Умяров Тәүфик Кабирович каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән аны хатыны Гөлсинә, кызы Эльмира, кияве Рафик, оныгы Радмила, улы Илгиз, апасы Фәния һәм Мәрьям гаиләләре белән абыйсы Мөнир котлыйлар. Шулай ук әлеге котлауларга Иксановлар, Азизовлар гаиләләре һәм кода-кодагылары кушыла. Ир атны көчле зат булырга тиеш дип әйтәләр. Күп очракта бу ялгыш уйлар була. Чөнки ир атлар бу дөньяны үз күңелләре аша үткәреп, бар хисләрне якын йөрәкләренә кабул итеп яшиләр. Безнең яраткан ирем, сөекле әткәебез, энебез дә шундый ук киң күңелле, олы йөрәкле кеше. Ул барыбызга да үзенең җылысын тигез итеп бүлеп бирә ала. Барыбыз өчен дә кайгыртып, хәленнән килгән кадәр ярдәм итеп яши. Якыныбыз безнең. Рөхсәт ит сине бүгенге матур туган көнең белән ихластан котларга. Сәламәтлегең какшамыйча, безнең арабызда озын-узак яратылып гомер ит. Балаларың, аныкларың сиңа бер кайчан да кайгы китермәсен. Гел син дә безне сөендереп яшә. Бар кылган изгелекләрең өчен олы рәхмәт әйтәбез. Язлар ярсу булган кебек, көзләр дә сабыр була. Син дә көзге урамнардан атлыйсың сабыр гына. Көзләрнең үз матурлыгы, нисан калганнарга, узган газаплар шикелле баллана баланнар да. Үткәннәрнең төннәре дә искиткеч якты кебек. Үзе көзге шмәлләре дә ничектер татлы кебек. Үткәннәргә карый-карый атлыйсың сабыр гына. Күзләрең дә матур да бит, язларың сагындыра. Оныкларыңа карыйсың, нәк синең сыман алар. Нәк шундый ярсу хислеләр, нәк шундый дуамаллар. Моңсуланма, синең артта күп санда түгел әле. Син бит кат та түгел, хәтта бигрәкләрдә яшь әле. Кадерле Тәүфик Кабирович, гаиләгез һәм якыннарыгыз юллаган бар теләкләргә кушылып, алдагы җырны сезгә дип яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Yazmışыбыз бүләге зинәти, өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Язмышыбыз бүләге зинәти.
Рәхмәте өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.